Шәйсолтанова Зөлфидә Ахияр кызы, шушы Актүбә почта бүлегенең начальнигы булып эшлим. Без элемтә бүлегендә 10 кеше эшлибез. 4 оператор, 5 почтальон, 920 пенсионерга хезмәт күрсәтәләр. Кызлар инде бик яхшы. Айныкын айга планнарны үтәргә тырышабыз. Сат, сату саталар. Бездә инде эш күп хәзер. Элеккеге почта хаттыр, посылка гына җибәрәсе түгел. Эшләр бик күбәйде. Шуңа күрә планнарны бик үтәргә тырышабыз. Иминият страховкалары да бар инде бездә. Сату. Ә менә газета, журналларга язылу ничек бара сездә? Аллага шөкер, бу айларда бик әйбәт бара әле. Маяк газетасына да язылучылар бар. Әле менә бүген инде хәбәр иткәч гел кызыгып килүчеләр дә бар. Хәерле көн барыгызга да. Бәйрәмнәр белән сезне барыгызны да. Менә безнең беренче садик Актүбә Огонек балалар бакчасында эшлибез. Мин садикның мөдире. Кырыйда басып тора безнең медсестра. Дибез бит инде старший. Без Маяк газетасын бик нык теләп, яратып язылабыз, укыйбыз. Безнең садикта менә 18 педагог һәм младший воспитательләр, алар барсы да теләп язылалар. Безнең садикка үзебезгә килә үзебезнең эшче Светлана Тагировна. Шулай оешып, бергәләшеп язылабыз. Бик күп котлаулар Маяк газетасында үткәләр. Безнең җитәкчеләребезне һәрвакыт кайда нәрсә эшләгәннәр күрсәтелә. Без бик шат шушындый газета булганга. Шулай ук беренче балалар бакчасында медсестра булып эшлим. Һәр елны шушы Маяк газетасына, районыбызның яраткан газетасына гәҗитенә язылып, андагы бөтен хәбәрләр белән хәбәрдар булып яшибез. Ирем дә шушы бюджетный системада эшли, ягъни дә өченче мәктәптә. Ул да бик яратып укый. Шушы Маяк газетасы бик озак еллар буена эшләсен, гомерле булсын.